Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Бүген сезгә бик бер кызык тема аңлатып китәсем килә. Иншалла. Бу теманың исеме Мөбарәк булган ир туган була инде ул. Абыймы ул, энеме? Мөбарәк булган ир туган һәм мөбарәк булмаган. Мөбарәк булмаган. Мин гарәпчәсен язып торам инде. Менә болай язабыз. Мөбарәк булган ир туган. Мөбарәк булмаган булмаган ир туган. Бик яңгыраган вакытта бик сәер яңгырый, әй бит. Ир туганнар бар ла, мөбарәк бит инде, әй бит. Мәсәлән, абыең, энең, кем генә булмасын, нинди генә туган булмасын, алар мөбарәк э, булмаганнар була алмый беренчектә. Ягъни барысы да туганнар. Барысы да туган. Ләкин менә моны болай аңларга кирәк. Бу мөбарәк бул, булганы менә шушы ир туган үзенең кыз туганын монда мираслы итә. Яхшы булганда мөбарәк. Әйе, яхшы булганда, мөбарәк булган вакытта монда э, мираслы итә, мирастан өлеше чыга. Мөбарәк булмаган Ир туган кайсы очракта? Әгәр дә ул менә монда булган очракта, ул үзенең кыз туганын, бер туган, кыз туганын мәхрүм итә мирастан. Тагы бер кат. Бусын да тагы бер кат әйтәм. Бер нинди проблема юк. Мөбарәк булган ир туган Булса, мирас бүлгән вакытта, менә ул ир туган булуы аркасында, аның белән бертуган кыз кардәше мираслы була, мирастан өлешен ала. Шуның өчен ул кыз туганы өчен менә шушы ир туганы мөбарәк була. Мәсәлән, ярый әле син булдың дип әйтә. Әгәр син булмасаң, миңа мирастан бер нәрсә дә эләкмәс иде дия инде ул. Менә шушы кыз э, балага, шушы кызга аның абыйсы э, мөбарәк була. Ягъни благословенный шушындый. Э, анарга рәхмәт әйтә инде. Ярый әле син булдың. Син булмасаң, менә мисалларын язырбыз хәзер иншалла. Мөбарәк булмаган ир туган ул шул ук булырга мөмкин, шул ук кеше, ләкин ситуациягә карап, ситуациясенә карап, Менә шушы ир туган кыз туганны мәхрүм итә мирастан. Менә килеп, мәсәлән, ничек дип әйтик инде, килеп кысыла да, монда миндә бар бит әле дип. Мәсәлән, ул каядыр югалып йөргән булырга мөмкин. Бәлки үлгән дип тә. Ә мирас бүлгән вакытта кайтып җитә ул. Бу кыз көтеп тора, мирасымны алам хәзер дип. Ул бит мирас калдырган кешеләр бит э, бөтенесе дә бер төсле мирас калдырмый, шулай бит? Мирас калдыру ул төрле-төрле була. Мәсәлән, анда 7 миллион калдырган булса, мәсәлән. Ә монда, мәсәлән, бер очракта э, бу кызга, кызга 1 миллион тиешле була, мәсәлән. Но аның абыйсы кайтып төшә, югалган абыйсы. Әлегә хәтле булмаган, ул аның турында белмәгән дә, мәсәлән. Әйбәт. Э, мираска, мирас бүлгәннәрен белә дә, кайтып төшә дә, мәсәлән. Э, һәм ул, ул кайту аркасында ул мирастан мәхрүм кала. Яки, яки киресенчә, яки киресенчә, киресенчә, кыз бала белеп тора. Менә хәзер монда мирасны инде алып бетергәннәр, мин, мин, анарга мирас болай тиеш. Ләкин анарга мирас малы инде калмаган, инде бүлеп бетергәннәр. Ләкин килеп кушыла мираска аның абыйсы яки энесе. Бу бит инде асаба була, шулай бит. Бу очракта хәзер бу кызга мирас тия абыйсы аркасында. Каяндыр килеп чыга да һәм шушы абыйсы аркасында анарга мирас тия торган була. Менә хәзер без моны икегә бүләбез дә инде. Менә шушылай мисалларын болай шулай язырбыз. Бу якка мөбарәк булган ир туганга мисал, монда мөбарәк булмаган ир туганга мисал була. Иншаллаһ. Мөбарәк булган ир туган. Мәсәлән, менә шушындый очрак. Мәетнең монда аерым ачык итеп барысына да аңлашылсын өчен мәетнең монда мәет монда аның кызы бар. Кызы калган, мәетнең кызы калган. Һәм тагын бер кызы бар. Тагы бер кызы. Һәм язабыз улының кызы. Улының кызы. Менә шушында хәзер туктап тикшерәбез хәзер. Үзебезнең элеккеге дәрестә алган гыйлемнәребезне искә төшерәбез дә бүләбез мирасны. Монда шушы кызлар арасында бармы ир туган? Ир туган юк. Хәзер миңа шушы малны, мәеттән калган малны бүлергә миңа ярдәм итегез. Бу э, кызга бер генә булса менә монда күпме тиеш иде? Яртысы булыр иде, әйе. Ләкин алар монда икәү. Мәетнең ике кызы бар. Күпме тиеш аларга? Әйе, язабыз. Менә боларга әле сез язмыйча торыгыз әлегә. Чөнки игътибар кирәк. Өчтән ике өлешен болар кызлар бит инде бөтенесе бергә ничек булса күпме булсалар да икедән артсалар, э, өч булса да, дүрт булса да, барысы да өчтән икене алалар, әй бит. Бергә кушып. Алар күбрәк ала алалармы? Юк, иң зур аларның долясы, өлеше өчтән ике өлеш. Әйе. Менә монда хәзер бар улының кызы, улының кызы. Ул үзе генә булса, шушы мәсьәләдә, ул шулай яртысын алыр иде, әй бит. Ләкин монда хәзер ике мәетнең туп-туры ике кызы бар, алар икәү булдылар, алар күбәү уже. Өчтән ике өлешне алдылар да, бу кызга хәзер өлеш калмады. Шулай бит? Монарга өлеш калмады. Э, өлеш аласы килә, монда бит әле калды. Шулай бит? Монда бит әле калды. Әгәр дә менә монда бер генә кыз булса, ул катнаша алыр идеме? Менә бу кыз үзе генә, үзе генә, ә, улының кызы бар әле тагын. Менә монда күз алдына китерегез, бер генә кыз һәм улының кызы бар. Улының кызына бит инде бер, бер булса, яртысы булыр иде. Ә улының кызы күпме алыр иде ул вакытта? Тагы бер кат кабатлыйм. Менә монда яра мин аны сөртеп торам. Буталмас өчен. Менә монда бер генә кыз, әй бит. Мәетнең бер генә кыз. Күпме тиеш анарга? Икедән бер. Әйе, анарга яртысы. Улының кызы бар. Бу очракта анарга күпме? Калганы түгел. Яртысы да түгел. Юк. Ул бик күп була анарга өчтән ике. Юк. Монарга алтыдан бер. Чөнки ул хәзер кызларга бит өчтән ике тиеш, әйме күп булсалар. Монда бит кызлар бар. Бу нинди асаба кем? Асаба Мәгәл гаир. Шулай бит? Гасаба мәгәл гаир. Бу өченчесе. Кызлар кызлар белән катнашкан очракта. Ә бу гасабә, бу гасабә түгел, юк, җәмәгать, гасабә түгел. Бу икесе дә фарыз кешесе. Болар хәзер кызны, кызны, шушы кызга кушыла, өчтән икене алып бетерер өчен алтыдан берен алып, кызы белән улының кызы бергә катнашалар. Аңлашылдымы? Гасаба билгайр ул апалар белән катнашкан вакытта бит инде. Бу монда кызлар. Монда берсе улы, кызы, икенчесе улының кызы. Алтыдан берен алыр иде бу очракта. Һәм икесе бергә өчтән ике өлешне алган булалар. Шулаймы? Хәзер ярар, бу бит инде безнең тема түгел бусы. Ярар. Бу алыр иде алтыдан берен. Монда хәзер язабыз кызы диеп, тагын бер кызы бар мәетнең. Мәетнең ике кызы. Ике кызы ала күпме? Өчтән ике өлешне ала. Өчтән ике өлеш. Ике кызы бергәләшеп өчтән икене алдылар. Хәзер болар өчтән икене алып бетерде, улының кызына бер нәрсә дә калмады килеп чыга. Үзе мал калган монда, ләкин кыз, кызлар уже алып бетерде, өчтән ике өлешне алып бетерделәр. Бүтән катнаша алмыйлар монда. Тагын бер кыз булса, мәетнең, ул да катнашыр иде, ләкин бу бит дәрәҗәсе түбән моның. Бу улының кызы. Хәзер монарга бер нәрсә дә юк. Хәзер бу Кара әле бит мал да калды, миңа юк, ди. Шәригать буенча тиешле түгел. Менә хәзер мөбарәк булган абыйсы килеп чыга аның. Менә монда. Менә хәзер улының улы килеп чыга каяндыр. Яки каяндыр, яки була, була инде ул, яки югалган буладыр, кайтып төшә мәсәлән. Менә хәзер бу улының улы белән улының кызы нәрсә эшли? Кемнәр алар хәзер? Менә болар. Болар хәзер кемнәр? Болар хәзер гасабәләр. Көчле гасабәләр болар. Менә мөбарәк булган, менә мөбарәк булган ир туганы килеп чыкты. Әгәр дә менә шушы улы булмаса, улының улы булмаса, улының кызына мал эләкмәс иде. Чөнки улының улы көчле. Улының улы көчле. Ул бит нәрсә? Ул бунуә, ул уллык ягыннан мәетнең улының улы ул. Ул продолжитель. Шулай бит? Ул наследник, көчле наследник. Менә хәзер шушы килеп чыкканга күрә, ул калганын ала кем белән? Кыз үзенең бер туганы белән. Менә хәзер анарга, менә хәзер анарга улына ике өлеш шәригать буенча калганның өчтән э, бере калды бит инде, әй бит. Өчтән бере калды. Өчтән берен алар бүләләр хәзер бергәләшеп, улының улы ике өлешне ала, кыз бер өлешне ала бу очракта. Менә болар булды, хәзер гасабәләр булды. Гасабә. Менә бу кыз, менә бу кыз. Кем аркасында мирас алды? Улының улы аркасында, ягъни үзенең абыйсы аркасында аның сәбәпле мираска ия булды күпмедер. Яртысыннан э, анда әзрәк алса да, калган бер өлешнең яртысыннан әзрәк күпмедер 300 дә, мәсәлән, 50, мәсәлән, 1 миллион калган була. Менә бит, өчтән ике өлеш, бер өлеше калган була, 1 миллион. Шушы бер миллионнан ике өлешне абыйсы ала, барыбер күпмедер анарга эләгә, менә шушы кызга, абыйсы аркасында. Менә бу була мөбарәк, менә бу мөбарәк. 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 Менә ул шушылай бүленә, менә шушылай иттереп. Аңлашылгандыр инде, әй бит? Ә теге улының улы килеп чыкмаган булса, улының кызы бер нәрсәсез кала да, калган малны теге ике кыз яңадан бүлешә. Әйе, дөрес, әйе. Ул атала, ул очракта рад дип, рад ул кире кайтару була. Калган малны, димәк, өчтән ике өлешне алдылар да, бер өлеш калды, шушыны яңадан кызларга кайтаралар. Вот, менә шушындый тәртип. Бу кыз барыбер өлешсез кала. Бәлки алар алганнан соң сиңа да бирик әле дип бирсәләр, аларныкы инде, аларның э, эше. Килешеп бирсәләр, әйе. Ләкин анарга чын мәгънәсендә, дөресен генә әйткәндә, анарга тиешле түгел. Әйе, менә бу схема буенча. Менә бу схема буенча тиеш. Әйе. Менә бу, менә бу улы сәбәпче сеңлесенә мирас малын, малына лаеклы булыр өчен менә шушы сәбәпле улы. Менә, менә шушы улы булмаса, улының кызына монда бер нәрсә дә булмас иде. Менә бу очракта, менә шушы, бусы кайсысы булды менә болар? Гасаба бил гайрме, гасаба мәгал гайрме? Бил гайр. Гасаба Юк, гасаба бил гайр бу. Гасаба бил гайр. Чөнки гасаба бил гайрдә кыз туганнар ир туганнар белән катнашалар. Катнашалар. Ә мәгал гайрдә кызлар кызлар белән апалар белән катнаша, мәетнең апалары белән катнашалар. Менә хәзер икенче мисал шулай ук мөбарәк булган, мөбарәк булган абыйга. Менә монда язам. Менә монда хәзер мәетнең кызы, бер кызы бар. Мәетнең кызы бар. Мәетнең апасы диябез. Апасы номер 1. Номер 1 ул кем? Бер туган апасы. Бер туган апасы. Монда тагы бер кызны язабыз. Ике кыз. Ике кыз булды. Ике кыз күпме алалар? Күпме тиеш? Әйе. Яңадан шушыны кабатлап, өчтән ике өлешне язабыз. Бу апасына күпме тиеш? Бу апасына калганы. Бу апасына калганы. Чөнки кызлар апалар белән кемнәр? Гасабәләр. Гасабә мәгал гайр. Апасы калганын ала. Димәк, өчтән икедән бер өлешне апасы ала. Апасы ала. Мәетнең бер туган апасы. Хәзер монда килеп чыга. Ләкин мин бу шушы мисалны яза дип уйламагыз, мин әзрәк үзгәреш кенә кертәм. Башны эшләтер өчен әзрәк. Монда килеп чыга тагын абыйсы номер 1, бер туган абыйсы бар. Хәзер болар нәрсә була, җәмәгать? Алар шулай ук калганын ала алалар, ләкин абыйсы белән бергә калганын ала. Бу апасы үзе генә калганын ала иде. Хәзер абыйсы белән булгач, бергә алалар, бергә алалар калганын. Ләкин абыйсына анда күпме? Ул ике өлешне ала, апасы бер өлешне ала. Бу мисалда мөбарәк булган абый бармы, юкмы? Юк, мөбарәк булган абый юк. Болар хәзер икесе бергә, икесе бергә. Гасабәләр. Миңа әйтегез әле, кайсы гасабәләр? Болар гасаба бил гайрме, гасаба мәгал гайрме? Гасаба бил гайр. Монда апасы катнашты үзенең абыйсы белән. Монда кем мөгасыйб? Абыйсы мөгасыйб. Ягъни алар бергә өләшеп катнашалар калган малны алырга, алганда, ләкин үзара тигез бүлмиләр аны. Абыйсына ике өлеш була, апасына бер өлеш була. Әйе, бусы да булды. Бусы да булды. Әзрәк мәсьәләләрне аңлар өчен. Хәзер мөбарәк булмаган ир туганны карыйбыз. Мөбарәк булмаган ир туган. Менә шушындый мисал. Менә э, хәзер күз алдына китерик. Мәетнең мәетнең калган ире. Мәетнең калган ире. Димәк, мәет монда хатын-кыз. Мәетнең калган ире. Шулай ук мәетнең калган кызы. Мәетнең кызы калган. Мәетнең улының кызы калган. Хәзер миңа ярдәм итегез бу малны бүлергә. Мин моны бүлә алмыйм, сез миңа ярдәм итегез. Иренә дүрттән берме? Иренә дүрттән берен бирәбез. Ни өчен шулай уйладыгыз шулай бирергә? Чөнки кызы бар дип әйтергә түгел, мәетнең баласы бар, әйме? Баласы бар. Ире бу очракта күпме ала? Әйе, дүрттән берне ала. Законно. Бер кемдән тартып ала алмый. Бер кем белән дә бүлешми дә ул, ул алды да китте все. Әйе, бетте. Монда хәзер менә мәетнең кызы бар. Күпме тиеш анарга? Анарга икедән берме? Өчтән бер очракта юк. Сигездән бер. Юк, өчтән бер. Сез рәттән тезеп китмәгез доляларны. Я, калды, калды. Монда дүрттән береннән әле тагын өч, тагын өч бар әле. Кызына күпме тиеш? Юк, менә монда карагыз, монда карагыз. Кыз бер генә булса күпме алыр иде? Икедән берне алыр иде. Икедән берне алыр иде. Икедән берне алыр иде. Әйе. Икедән берне алыр иде. Яртысын. Улының кызы алтыдан берне аламы? Әйе. Улының кызы монда ничек катнаша? Ә? Улының кызы, улының кызы ничек катнаша? Монда карагыз. Юк. Монда бу улының кызы фарс кешесеме, асабәме? Фарс кешесе. Ә? Улының кызы юк. Монда инде кыз икедән берен алды. Менә шушы э, улының кызы, менә шушы мәетнең кызы белән өчтән ул икене тутырып бетерергә тиешле. Улының кызы күпме ала? Калганын түгел инде. Юк инде, менә монда яздык бит бая. Улының кызы бер генә. Э, ой, мәетнең кызы бер генә. Улының кызы шулай ук бер генә. Димәк, алар монда хәзер ике кыз дип әйтергә кирәк аны. Э, шулай шул. И, эчтән ике була, икесенә бер. Эчтән ике түгел, монарга кызга яртысы, улының кызына күпме? Алтыдан бере. Улының кызы алтыдан бере. Әгәр монда Әгәр монда улының улы килеп чыкса, улының улы, менә бу улының кызы белән улының улы хәзер менә болар бер туганнар. Менә ха бер туганнар. Бер туган булмаса да, берсе берсе бер улыннан, берсе икенче улыннан булса да, ул шул ук бит инде мәетнең улы белән кызы инде ул. Шулай бит. Менә хәзер болар бер-берләренә гасабәләр. Хәзер улының кызы алтыдан берне ала алмый монда. Чөнки бу улының улы бик көчле варис. Алар хәзер Бүлешәләр бергә гасабәләр, алар хәзер гасабәләр, калганын законны алучылар, улына монда, улының улына ике өлеш, улының кызына бер өлеш. Монда улының кызына эләктеме? Эләкте, мирас эләкте. Улының улына да эләкте. Мондагы шикелле бит. Мондагы шикелле. Ире фарыз буенча алды, кыз фарыз буенча алды. Хәзер менә шу улының кызын фарыз дәрәҗәсеннән төшерде улының улы. Бу мөбарәк булмаган ирме, юкмы? Ир туганмы? Юк, юк, юк. Мөбарәк булмаган ир түгел. Чөнки ул аны мирас, мирастан мәхрүм итмәде. Мәхрүм итмәде. Бу хәзер бу әле әзрәк теге кереп китәргә. Бу мирастан мәхрүм итмәде улының улы үзенең сеңлесен яки апасы диек мәхрүм итмәде, чөнки алар бергәләшеп бүлделәр. Шулай бит? Әнә хәзер икенче бер э, мисал. Менә моннан хәзер менә монда менә монда икенче мисалны язабыз. Э, карап торабыз баштан. Мәетнең калган ире ире калган. Аннары соң мәетнең калган апасы. Мәетнең калган апасы. Мәетнең калган, бында беренче бусы бер туган, бусы әтисеннән генә. Бусы, бу апасы әтисеннән генә. Бу апасы әтисеннән. Хәзер миңа мирасны бүлергә ярдәм итегез монда. Иренә күпме мал бирәбез? Ни алай? Аның баласы юк. Әйе, хатынның баласы юк. Иренә күпме тиеш? Икедән бер. Ярты малны алды, законны. Икедән берне алды. Апасына күпме тиеш? Апасына күпме тиеш? Нишләп алай? Алтыдан бер була алмый. Алтыдан берне, алтыдан берне алыр иде ул. Әгәр дә алар, мәсәлән, ике апа булса, алар өчтән ике өлешне алалар. Бер апа, бер апа булып, менә булса хәзер менә монда бу апага күпме тиеш? Яртысы тиеш. Ярты мал. Ярты мал. Ире нә ярты мал, апасына да ярты мал. Искә төшерегез, ярты малны, яртысын. Менә, менә яртысын кемнәр ала дип. Анда кыз, ә мәетнең ире, мәетнең кызы, улының кызы, бер, бер туган апасы һәм әтисенә булган апасы. Һәм карагыз, болар барысы да нинди фарыз кешеләреме? М? Болар фарыз кешеләре. Менә бу бер туган мәетнең бер туган апасына күпмени бирәбез? Тагы бер кат сорыйм. Икедән берен. Менә монда икедән бер. Мал бетте бит. Мал бетте. Беттеме? Бетте, калмады. Бетте, калмады. Юк, монарга тиешме хәзер җәмәгать? Тиеш. Тиеш. Чөнки, чөнки менә шушы апалар бу да мәетнең апасы, бусы да мәетнең апасы. Бусы бер туган апасы, бусы э, әтисеннән генә булган апасы. Монарга тиеш хәзер кызларның өлеше өчтән ике. Әй бит, монда бит кызлар. Бу да фарыз кешесе. Монарга бирәбез, монарга бирәбез. Алтыдан берен. Монарга бирәбез алтыдан берен. Әйе. Менә бу икенче апага алтыдан берен. Ул хәзер монардан дәрәҗәсеннән түбәнрәк ул. Менә бу кызы, менә кызы урынында монда апасы бит. Улының э, кызы урынында монда э, әтисеннән булган апасы. Дәрәҗәләре түбән. Күрәсезме, мондагы кебек. Анарга алтыдан берне. Ну, каян алабыз алтыдан берне анарга? Калмады кебек. Монда хәзер Әйе. Монда хәзер мәсьәлә алтыдан әй бит, алтыдан. Алты. Алты өлешне бүләргә кирәк бит, әй бит. Ләкин монда әгәр санап карасаң, килеп чыга күпме? Монда 3, әй бит, бүтән төс белән языйм әле. Монда 3 өлеш, монда 3 өлеш, монда 1 өлеш. Күпме килеп чыкты? 7. Моны хәзер 6-ны, Мирас бүлгән вакытта алтыны сөртәбез дә җиде дип язабыз. Җиде өлештән. Җиде өлешкә бүлергә кирәк була бу очракта. Чөнки моны өлешсез калдырып булмый. Менә хәзер Ә? Әйе. Менә бу атала, бу хәзер уже нәрсә дип атала? Мираста бүлгән вакытта аул, монда инде хәзер артып китте дигән сүз, өлеш. Кешеләр бар, тиешле фарыз кешеләре. Менә бу апасы алтыдан берен законны алырга тиеш, чөнки монда э, мәетнең бер туган апасы берәү генә. Берәү генә. Әгәр дә мәетнең бер туган апасы монда икәү булса, икәү булса, алар өчтән икене алырлар иде дә, икенче номерлы апасы бөтенләй төшеп калыр иде. Шулай бит? Ләкин монда хәзер бу мәсьәләне без 6-дан 7-гә күтәрдек, тигез булсын өчен. Хәзер монда җәмәгать карагыз. Хәзер теге мөбарәк булмаган ир туган килеп чыга хәзер. Мөбарәк булмаган ир туган. Хәзер абыйсы, мәетнең абыйсы, сез язмыйча монда карап торыгыз. Икенче номерлы абыйсы бар икән монда. Абыйсы килеп чыга. Малны менә монда хәзер апасы алам дип тора иде алтыдан берен. Әйе, җидедән берен. Әйе, ха килеп чыкты инде. Җидедән берен. Э, артып китү сәбәпле. 7 миллионнан 1 миллионны алам дип тора иде бу хәзер бу апасы. Хәзер моның каяндыр килеп чыккан абыйсы. Болар бер туганнар менә болар. Бер туганнар. Болар хәзер кемгә әйләнделәр? Гасабәләргә әйләнделәр. Гасабә. Болар хәзер бергәләшеп калган малны бүлешергә тиешләр, әйме? Бүлешергә тиешләр. Абыйсына ике өлеш, апасына бер өлеш. Гасабәләр. Хәзер Бу фарыз кешесе иде, фарыз буенча алырга тиеш иде. Абыйсы килеп чыкты да, гасабә булды, ул калганын алырга тиеш, калганын алырга тиеш. Ә монда мал калмаган. Нәтиҗәдә үзе дә алмый бер нәрсә дә, апасын да мәхрүм итә мирастан. Аңлашылдымы? Беренче номерлы апа гына алып кала аламы? Ничек? Беренче номерлы апа гына алып кала аламы? Әйе. Монда монда хәзер абыйсы әйтә. Монда ди сеңелем ди, безгә ди нечего делать ди. Монда ди малны алып бетергәннәр ди. Абыйсы бит калганын алырга тиеш. Асабы. Ә бу форыс кешесе иде. Әгәр дә ул хәзер Менә монда абыйсы булмаса, ул фарыз кешесе булып алтыдан берен алыр иде. Хәтта математиканы үзгәртеп булса да, теге цифраларны үзгәртеп булса да алырга тиеш иде бу очракта. Ләкин абыйсы килеп чыкты, ул калганын алучы. Ә калганын ул алырга тиешле үзенең апасы белән бергә. Ләкин анарга мал калмаган. Аңлашылдымы? Анарга мал калмады. Һәм бу хәзер сеңлесен каян э, каян гына килеп чыктың син дип әйтеп инде. Бу уже мөбарәк булмады. Бу инде мөбарәк түгел. Мөбарәк түгел. Ләкин ул алар инде теге дошманлаштыра торган әйбер түгел инде ул. Ләкин менә шушылай мал монда үз урынына урнашып бетте, әй бит, урнашып бетте. Э, һәрберсе үзенең тиешлесен алды, ире яртысын алды. Ни өчен яртысын алды? Чөнки мәетнең балалары юк монда, балалары юк. Апасына ни өчен яртысы? Чөнки аның аның белән бергә бер туган абыйсы юк. Э, мәетнең әтисе юк, мәетнең балалары юк. Шулай бит? Шулай өйрәндек. Менә бу җәмәгать мөбарәк булмаган абый. Мөбарәк булмаган абый. Алар, әлбәттә, туганнар булып, элеккеге мөнәсәбәт белән э, карарга э, тиешләр бер-берләренә. Синең аркада өлешсез калдым дип инде апасы анарга рәнҗергә тиешле түгел. Әйе, ачуланышырга тиешле түгел. Менә димәк, хәзер карагыз яңадан апасы, икенче номерлы апасы мәетнең әтисеннән генә, абыйсы да бар әтисеннән генә, әниләре башка. Болар бит икесе дә бер туган. Ә бер туган абый белән бер туган апа алар э, инде хәзер калган малны бүлешәләр. Ә калган малны бүлешергә монда юк. Монда калган малны бүлешергә юк. Әгәр дә ул монда апасы, әтисеннән генә булган апасы, Үзе генә булган булса, үзе генә булган булса, яки тагын аның белән бергә бер туган апалары бардыр, өч, дүрт, алар шулай ук алтыдан берен уртак бүлерләр иде. Ләкин монда абыйсы килеп чыкты аның. Абыйсы килеп чыкты да, ул гасабә ул, гасабә булгач, әйтә, сеңелем, монда без калганын алырга тиеш, монда бит инде калмаган, ди. Ә үзе генә булса, ул менә шушы мәетнең бер туган апасына булыр иде гасабә, ягъни фарыз өлеше булыр иде, фарыз өлешне алыр иде алтыдан берен. Апасы фарыз өлешне ала яртысын, ә ул алыр иде алтыдан берен. Ләкин монда абыйсы килеп чыкты да, абыйсы аны мирастан мәхрүм итте. Бу була гайрул мубарак дип. Абыйсы булганга җидегә бүленми була инде ул, да? Әйе, абыйсы булганга җидегә бүленми, яңадан мәсьәлә алтыга күчә. Менә бу шушындый кызыклы тема инде. Мобарәк булган ир туган, мобарәк булмаган ир туган. Шулай ук инде ул шул ук, мәсәлән, Икенче номерлы монда әтисеннән булган апасы, әтисеннән булган абыйсы шул ук вакытта килеп чыккан очракта, килеп чыккан очракта аны мираслы, мираслы итәргә мөмкин. Мәсәлән, моны бүләбез дә, менә менә моны ирен монда сөртәбез. Ирен сөртәбез. Да. Монда хәзер Болай иттереп язабыз. Апасы. Монда мәетнең ике бер туган апасы калган. Ике бер туган апасы. Монарга күпме тиеш? Анарга өчтән ике тиеш. Хәзер апасы белән абыйсы монда бар. Аларга тиешме? Алар калганын алалар. Калганын алалар. Баягы кебек, калганын ничек? Абыйсына, абыйсына ике өлеш, апасына бер өлеш була. Болар инде фарыз белән алалар. Фарыз белән алалар. Ә, болар гасабәләр хәзер ике. Гасабәләр. Әгәр болай булса, монда бер генә апасы, бер генә апасы. Күпме тиеш бу мәетнең бер туган апасына? Икедән бере яртысын алды. Бусы мәетнең әтисеннән булган апасы. Болар бит икесе дә апа мәеткә. Ләкин бусы бер туган, монсы әтисеннән генә. Анарга күпме тиеш? Анарга алтыдан бере. Алтыдан берен алыр иде ул. Абыйсы бар. Абыйсы белән нишли? Абыйсы белән хәзер бүлешәләр. Абыйсы белән калганын бүлешәләр. Абыйсына була ике өлеш, э, апасына бер өлеш була. Менә бу шушындый аңлашылган булса, шушындый тема.